Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесенә багышланган матбугат конференциясен башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Журналист, Тәэсир бәйгесен оештыручы Данил Сәфәров, кинорежиссер, видеограф һәм бәйгенең жюри әгъзасы Илшат Рахимбай, татарча фильмнар һәм сериаллар авторы шулай жюри әгъзасы Нурания Җамали һәм безнең тагын бер спикер килеп җитәргә тиеш. Мин инде аны күрәм. Татарстан Яңа гасыр каналындагы юлчы проекты авторы жюри әгъзасы Альберт, юк дигәндән кирәкс Альберт Шакиров. Һәм иң беренче булып сезне Данил әфәнде сезгә әлеге бәйге турында кыскача гына сөйләп узыгызчы. Белүебезчә, бу беренче мәртәбә оештырыла торган шушындый конкурс. Рәхмәт. Исәнмесез, рәхмәт килгәнегез өчен. Шундый бәйге башлап җибәрдек. Аллага тапшырып, бисмиллаһ әйтеп дигәндәй. Моның идеясы һәм тәкъдиме булды Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан һәм аның җитәкчесе Әхмәтов Марат Готовулыннан. Беләсез инде, әлеге оешма төрле оешмалар белән шундый кызыклы проектлар эшли һәм шушы проектларның берсе әлеге дә баягы нашы Тәэсир бәйгесе. Нәрсәдән гыйбарәт ул? Татарда төрле роликлар бар. Алар даими чыгып килә, төрле максаттан чыгарылалар алар, төрле авторлардан, төрле жанрда. Һәм шуларны менә ел дәвамында ничектер эләктереп алып, барлап, аларны өстәмә рәвештә дип әйтергә була инде, ничектер бүләкләү, акчалата бүләкләү. Шундый максат һәм бүләкләргә килгәндә беренче әйтеп үтәргә кирәктер күләмен әлеге бүләкнең. Профессиональ дигән номинациядә безнең 70 мең сум бүләк тапшырыла, исәмсез узыгыз. Һәм дә үзешчәннәр дигәндә 3 бүләк 10 мең сум. Менә шундыйрак формада бу бәлки кемгәдер кичкенә сумма тоелыр, әмма дә ләкин бу бәйге безнең ел ахырына кадәр дәвам итә. Ягъни декабрьгә кадәр, ел 2021 елның ахырына кадәр шушы бүләкләрне Алла бирсә тапшырып киләчәкбез. Монда катнашалар безнең төрле роликлар, мөгаеналар безнең бәйге өчен генә төшерелмәгәннәрдер. Элегрәк төшерелгән булганы да мөмкин. Һәм дә аның бөтен шартлары буенча әле алга таба да сөйләрмен. Әлегә бер ролик карап узсак, әлеге бәйге турында сезгә бәлки тагында күбрәк мәгълүмат булыр. Сәлам достым. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм матбугат сайты сине өр-яңа бәйгедә катнашырга чакыра. Тәэсир татар видеороликлар бәйгесе. Татар телендә кызыклы видео төшер һәм җиңүче бул. Тема ирекле. Профессиональ видео өчен 70 мең сум, 1 бүләк. Хәвәскәр видео өчен 10 мең сумнан 3 бүләк. Бәйге ай сайын үткәрелә. Барлык шартлар бәйге.татар сайтында. Онытма, син дә җиңә аласың. Тәэсир. Менә шундыйрак бәйге һәм шундыйрак ролик. Инде безнең эшләрне хәл итәчәк, караячак, тикшерәчәк безнең мөхтәрәм жюри. Ул да булса, менә татар дөньясында видео продакшн өлкәсендә әзме күпме дип әйтгәндә инде эшләре белән танылган кешеләр үз эшләренең осталары. Менә Альберт Шакировны беләсез, ул ТНВдагы юлчы проекты авторы. Шулай ук менә Илшат Рахимбай, видеограф, кинорежиссер. Нурания Җамали сериаллар аша күбебезгә таныш, ТНВда шулай ук видео, фильмнар. Безнең менә шулай ук Марсель Махмутов, шулай ук режиссер, видеограф. Һәм дә безнең менә хәзер килеп җитәргә тиеш Илдар Муллин, шулай ук гомер буе татар продакшнында эшләгән кеше, клипмейкер, видео белән эшләүче кеше. Менә шундыйрак состав белән хәл ителде безнең инде май айы җиңүчеләре. Рәхмәт. Нурания апа, әлеге сез жюри әгъзасы буларак, әлеге бәйгенең бәйгегә килгән эшләрен нинди критерийларга карап бәяләдегез? Микрофонны кабызыгызчы. Хәерле көн барыгызга да. Без менә бергәләп 49 эш карап чыктык. Аннан бергәләп утырып хәл иттек, кемне чыгарга, кемне калдырырга дигәндәй.
Мен нәрсә әйтергә телим? Әлбәттә, монда менә дөрес әйтте Данила, әйме? Кемдер кайчандыр, әллә кайчан төшергән роликларында җибәрде. Мәсәлән, мин аңа каршы, чөнки бу бәйге үзенә күрә бит инде. Шуңа күрә махсус төшерелгән роликлар булса, яхшырак булыр. 3, 4, 5, 6 ел элек төшерелгән видеолар кызыклы да түгел. Аннары аның заманчалыгы да үзгәрә бит инде. Менә хәзерге вакытта, менә бүген алдың да бүген төшердең, менә ул кызыклырак. Инде тагын бер нәрсә, булай әлбәттә кешеләрнең шулай тырышып, әзерләнеп, шушы бәйгегә катнашырга теләген белдерүләре бу бик әйбәт нәрсә. Ләкин дигән сүз бар, монда җибәреп карыйм әле, бәлки узар, бәлки карарлар, бәлки бирерләр дигән менән ул да сәбәп булып тора. Шуңа күрә әйдәгез махсус әзерләнеп төшергән роликлар төшерсеннәр, җибәрсеннәр иде. Менә алай булса күңеллерәк булыр. Барыбызга да, безгә дә, сезгә дә. Тагын нәрсәләр әйтим икән? Ну, матур эшләр бар, без әлбәттә билгеләп үттек аларны. Әле монда егетләр дә күп сүз сөйләрләр. Әлегә туктап торыйм. Рәхмәт. Әлеге бәйгегә 49 эш килде дидегез. Илшат, гомумән жюри әгъзалары арасында нинди булса бәхәсләр, кызыклы хәлләр булдымы бу 49 эшкә бәя биргәндә? Сугышы бетте күпше. Мен бер генә әйбер истемәле, 49 автордан 97 эш. 97 эш. Авторлары 49, әмма безнең шартлары иде. Анда беренче эш. Кимендә иң күбе 3 ролик җибәрү мөмкинлеге, ә чынлыкта роликлар саны 97 иде. Но миңа калса монда бу бәйгенең әле бу беренче ае бит, әйме? Беренче ае буларак әлбәттә күп кеше ишетмәгән һәм беренче коймагы теге кумлырак булды инде. Тиерле. Төштә әзрәк шыгырды әле кумлары. Мин сыйфаты турында әйтәм инде. Әле күп кеше ишетмәгән, теге инде профессионаллар да ишетеп бетергән, кемдер җибәргән, кемдер җибәрмәгән. Шуның өчен монда әле теге сыйфатлы роликлар бик күп иде дип әйтеп булмый. Миңа калса бу бәйге турында әле күп кеше ишетмәгән. Әгәр алар ишетсә, что просто өйдә утырып, димәк, берәр телефонга башыңны эшләтеп, айга 70 мең эшләп утырып була икән аңласа берәрсе, хәзер аңлап алсалар, миңа калса монда бик күп кеше, бик күп яхшы эшләр булачак инде, айдан ай күбрәк. Нини сорап бирдегез? Мин истәмә тагын бер сүз генә әйтим әле. Менә күп кеше нигәдер ролик дигәнне аңлап җиткезмәгәнме, күбесе тапшыру җибәргән. Бу дөрес түгел. Беренчедән аның бит әле хронометражы бар, 5 минуттан артмаска тиеш дигән сүз бар. Әле әзрәк булса тагын да яхшырак. Монда положениесын укып аңларга кирәк инде. Монда бит инде шул татар телендә камилләштерүгә юнәлтелгән ролик. Үзе кызыклы да булсын, үзе эмоциональ да булсын, үзе сюжеты да булсын һәм бар яктан теге профессиональ төшергән, тавыш яхшы, картинкасы яхшы. Бар яктан туры килгән роликлар, ну, менә беренче мәсәлән айда юк диярлек иде, бүтән яктан да туры килгән. Миңа калса, менә әгәр кешеләр ишетә икән, менә бу сүзләрне истә тутып, шундый роликлар ясаучылардан бик зур шанслар булачак әле берничә ай. Аның фикрен тегәрбеләргә кирәк, нәрсә эшләргә телисең, идеясын, темасын. Аларны бөтенсен айырып, шулай итеп эшләргә кирәк. Теләсә нәрсә төшерергә кирәк дип санамыйм. Баш эшләтергә менә дигән мөмкинлеге. Мин истәсәм ярыймы? Монда менә ни өчен профессиональ һәм үзешчән дип бүлдек. Профессиональ видео эшләгән кеше белә, аны эшләр өчен генә дә ул 70 мең сум зур акча түгел. Аның утына түлисе бар, камерасына, монтажына, актерларына бәлки һәм башкасы. Шуңа күрә, әгәр дә чыннан да безнең бу роликка дип атап, бу бәйгегә дип атап төшерелгән роликлар булса, әлбәттә бик әйбәт һәм аның чыгымнарын да кайтарырга мөмкин булып чыга. Инде элегрәк төшерелгәннәр булса, алар да катнаша ала. Менә хронометражга килгәндә безнең монда бар шартлар 5 минуттан артмаска тиеш катнашучы видеоролик. Һәм ул татар телендә яки рус телендә, әмма татарлар яки татар теле турында булырга тиеш. Менә шундыйрак безнең шартлар. Булай катнаша ала төрле кеше һәм төрле жанрда. Рәхмәт. Альберт, сезгә сорау, гомумән татар видео продакшнның сыйфаты бүгенге көндә нинди дәрәҗәдә һәм аны нинди ысуллар белән үстерергә мөмкин якын арада гына? Якын арада гына.
Хәерле көн, барыгызга да тагын бер тапкыр. Татар видео продакшнның бүгенге хәле һәм халәте һәр вакыттагыча акчасына карап, һәм авторларның ашавына карап инде, дип саныйм мин. Шунлыкта менә Тәэсир кебек конкурсларның булуы күпмедер дәрәҗәдә этәргеч бирер дип исәплим мин. Шуңа өметләнәм дөресрәге. Бу өлкәнең дә үсеп китүенә. Ул каяда булса зур каналларга, федераль каналларга чыга торган контент булмаса да, һәр көнне һәр кешенең кулында булган телефоннар арасында үзара WhatsApp-лар һәм башка төркемнәр аркылы йөри торган татар телендәге яки татар теле турындагы контент артып китсә, шушының белән миңа калса бу менә татар видео продакшны дигән өлкәгә бик зур файда ясар иде. Якын арада дип әйтәбез икән, инде менә шушы 1 ел эчендә мин моның нәтиҗәсе булмый калмас дип әйтә алмыйм. Икенче яктан, продакшн дигәч һәм менә бу профессиональ роликлар ясаучылар, профессионаллар һәм хәвәскәрләр дип бүленүдән куркып калмасыннар иде. Потенциаль авторлар һәм шушы конкурста катнашырга теләүчеләр, чөнки бүгенге көндә әгәр дә без 5 минутка кадәр дигән роликларны алабыз икән, андый хронометраж эшләгән вакытта синең камераң 300 меңлек булдыни яки 30 меңлек телефоның булдыни, анда ул кадәр зур аерма күренмәячәк. Сыйфат ягыннан дип әйтәм инде. Кыйммәтле камералар, ут кую, нинди дә булса бик зур оештыру, чыгымнары кертү, ул менә шул тапшырулар, зур фильмнар өчен ниндидер әһәмияткә ия булырга мөмкин, ләкин бу конкурста катнашыр өчен һәм профессионаллар арасына кирип китеп, шушы профессионаллар дигән призны, бүләкне алу өчен ул кадәр теге куркып калырга кирәкми. Әгәр дә тырышлык бар икән, профессионал дигәч без инде теге кыйммәтле камерасы һәм уты күренсә, монтажеры күренсә, аһа, бу профессионал нәрсә төшерсә дә бирәбез дигән сүз түгел. Төшерү процессының, продакшнның дип әйтик инде, заманчалатып, инглизчәләтеп, bütün этапларында күз алларга кирәк. Аның бит әле сценарий бар. Бу бернинди дә бюджетка бәйле әйбер түгел, бу авторның үзеннән тора, уйлап карасаң. Аның бар оештыру эшләре, әйтегәндә актерлар булмаса да мәктәп балалары, массовка дип әйтегәндә катнашырга мөмкин, үзенең фикердәшләре күбрәк катнашырга мөмкин. Аның бар локация, ягъни төшерү урыны дигән, аларның төрлелеге, бер кеше басып бер фонда, баннер фонында төшерергә мөмкин, нинди дә булса юморескасын яки шигырен, ләкин икенче кеше шул ук вакытта төрле урыннарга барып, аларны төрлеләндереп, иштәлеклерәк итеп күрсәтергә мөмкин. Бу шулай ук профессиональлеккә керә. Ягъни монда кулында булган оборудованиедан гына түгел, җиһазларыннан гына түгел, профессиональлек нәкъ менә шушы эшкә синең карашыңнан һәм әзерлек эшләреннән һәм оештыру эшләреннән дә күренергә тиеш, һәм ул күренә дә роликларда. Андый роликларда булды. Теге Илшат әйткәч тә, төштә кумнары бераз шыгырды дип, ул менә шул бераз гына шыгырды инде ул. Булай гомумән алганда, аеруча яшьләр арасыннан килгән, яшь буыннан килгән роликларның шулай теге заявка на профессионализм дигән инде русча әйтсәк, андыйлары да булуы бик сөендерде. Чөнки бар яшерен батырын түгел, безнең үзебезнең авылда бар андый төркем, минем үземнең авылда бар андый төркем. Яшьләр алар фильм төшерү белән бер мавыга алганнар, хәзер генә таралып киттеләр, һәм андый төркемнәр нигә теге шәһәр нинди дә булса бистәдә генә булырга тиеш дигән сүз түгел. Бүгенге көндә теләсә кая, әйткәнемчә, кулында телефоны булган кеше ул контентны булдырырга сәләтле. Һәм менә бу ай саен нәтиҗәләр ясап бару аларны канатландырып җибәрер дип өметләнәм мин. Рәхмәт, һәм оештыручылар тарафынан әзерләнгән тагын бер ролик бар. Аны да карап узыкмы? Әйе, менә әйтмәкче идем, Илдар Муллин килде. Илдар, менә монда утырсагыз яхшы булыр иде, чөнки монда сезнең табличкада бар. Ул шулай ук жюри әгъзасы, ул монда утырган арада безнең җиңүчеләрдән торган видео бар. Анда теге берничә җиңүчедән нарезка дип әйтик инде. Авторлар безгә менә монда гаеп итмәсеннәр. Бераз гына без аны теге компактнырак эшләдек, һәм шуны карап узыйк. Менә бу роликлар май аенда җиңде. Карап узыйк. Тукай абый, бала чакта син нинди булгансыңдыр? Без малайлар кебек син дә атакас кугансыңдыр. Хәлдән тайып, алҗыгач, суда чумгансыңдыр. Бәләкәй чакларда сез дә уйнадыгызмы футбол? Шагыйрь абый, шүрәлеләр синнән бик шүрләгәннәрдер. Тукай абый, үзем дә зур шагыйрь булсам иде. Минем икенче буын әбием Гафифә бик яшьләй 5 малай белән тол кала. Уларымны туендыра алмыйм диеп, иң төпчек улын, минем бабам Галләмне
Вахит авылына асрамага бирергә мәҗбүр була. 1941 елда сугыш башлана. Әбием Газиз улларын сугыш кырына озата. Biz sizga bugun Tatar kishisining сөйләмендә иң еш очрый торган 5 хата һәм аларның дөрес вариантларын тәкъдим итәргә булдык. Я посмотрел интересный фильм. Җөмләсен татарчага ничек тәрҗемә итәрсең? Әгәр дә җавабың мин кызык фильм карадым булса, хаталы сөйләшәсең булып чыга. Чөнки интересный сүзе татарчага кызыклы дип тәрҗемә ителә. Мин театр карадым. Дуслар, театр ул бина, спектакль ул тамаша. Шуңа күрә театрга бардым, спектакль карадым дип сөйләшү дөрес булачак. Кыскасы, әйдәгез татарча дөрес сөйләшик. Действия, которые мы совершаем, можно не только делать, можно ведь их и не делать. Любое действие, а я буду говорить, не буду делать этого. Ашамым. Яратмым. Мы, что ты заметил? Добавляется мы. Мы. Ашамы. Карамыйсыз. Карамыйлар. Мин шлим. Син шлисең. Ул. Менә шундыйрак роликлар булды һәм дә безнең менә җиңүчеләр дә бүген килделәр. Түбән Камадан Ашрафуллиннар, Ашраповлар, авойдыгыз гаиләсе. Сез монда чыгып, бер-ике сүз әйтсәгез, без бик шат булыр идек. Сезнең хисләрегез, ничегрәк төшерелде бу ролик? Бу ролик Тукай малай турында. Тукай белән сөйләшә торган сөйләшүче малай. Һәм тупны урлаган Шурәле турында. Хәерле көн барыгызга да. Бу роликны без махсус итеп Глаголица исемле конкурска төшерелгән фильм. Без анда җиңү яуламадык, ул шулай калды безнең. Ләкин ул менә бүгенге көндә үзенең урынын тапты дип әйтәсе килә. Рәхмәтемне белдерәсем килә менә кем бу конкурсны уйлап тапкан кешегә име. Чөнки барлык конкурслар күбрәк нигезләмәдә рус һәм татар теле роликлар кабул ителә дигәч тә татар роликлары нишләптер игътибарсыз кала. Без күбрәк инде татарча төшерергә тырышабыз, татар теленә басым ясарга тырышабыз. Безнең гаиләбездә инде күп шундый видеороликлар, сез менә әйттегез, махсус төшерергә кирәк. Хәзер менә минем уемда инде күбрәк социаль видеороликлар төшерәсем килә. Әниләр, әтиләр турында бар инде безнең, әле җибәрмәдек. Әниләр турында сез әйттегез, төрле жанрлар кабул итәбез. Менә бүгенге көндә мин менә карап торам телевизордан, бу клип миңа ошый, бу җырга менә бүтәнчә клип ясар идем. Ул бит тоже, ул да бит инде фильм, ул да бит видео, шундый менә шул жанрларга бүлсәк, менә жанрларга, менә документаль фильм, аннары, балалар фильмы 5 минутлык булса да, менә жанрлар төрлелеге белән бәйләнсәк, менә миңа шундый тәкъдим итәсем килә инде. Аннары минем менә сез әйттегез, аның бит роликны төшерүнең күп төрле моментлары бар. Менә сез әйттегез, оештыру моментында ут, камера, кемгәдер түлисең акча. Безнең бу роликны без гаилә дустыбызга мөрәҗәгать иттек. Фәнис Кадыровка аны әйтмичә булмый, чөнки аның бөтен видеоаппаратурасы бар. Ул үзенең киношколы бар, Түбән Камада киношколы, үзенең студиясын алып бара. Баштан ул безнең гимназия нигезендә иде, аннары ул бүтән мәктәпкә күчте. Сценарийсын мин үзем язам. Иң авыр моменты инде иреме мөрәҗәгать итү, ул бит инде шофер ул алып бара, сөйләшә, актерларны әйдәгез балалар, менә бу балаларны без тоттык та, аларны да сук кыйнганнар иде. Әйдәгез кире кайтабыз, тагын сук кыйнабыз. Аннары әйдәгез мәчеткә барабыз, анда да бер роль бар сезгә. Шунда төшердек. Бу ролик бер көн эчендә төшерелгән. Аннары әйтәсем килә, сез әйттегез,
акча кирәк дип, менә барсына да акча, барсы да акчадан бик үк килешмәс идем. Миңа калса инде шул идеядан тора. Мәсәлән, безнең рус телендә дә видеороликлар бар. Ул нәрсә белән ала, ул идея белән ала. Ул, ләкин аны безнең әле татар теленә тәрҗемә итәсебез бар. Аларның кайберсе генә җиңү яулаган, кайберсе генә анда нәрсәдер отышлы телефон уткан, кайберләре калды инде. Без монда сезгә темалап, менә бу май эчендә без Тукай турында сезгә җибәрдек бөтен роликлар. Икенче, менә июньдә без җибәрдек күбрәк музыкаль клиплар, музыкага бәйләнгән, җырларга бәйләнгән роликлар җибәрдек өчесен. Менә рәхмәт әйтүегезгә, Тәэсир конкурсына хәзер уйлыйбыз инде, махсус төшерелгән видеоролик. Ләкин беләбез инде, бер җиңгән кешегә гел бирмәсләр урын. Без шуның өчен катнашмыйбыз. Менә бу иң дөресе. Мин күбрәк татар фильмын үстерергә ниятлим. Мин үзем укытучы, гади инглиз теле, мин татар теле укытучысы да түгел. Беренче төшерелгән видеоролик ул иде. Безгә мәктәпкә положение нигезләмә килә инде. Катнашыгыз, булдыра аласыз, ярар, төшерәбез, мәҗбүри иткән шикелле. Хәзер инде менә үз истебездә эшлибез. Күбрәк менә бу акчага, мәсәлән, мин үземә стабилизатор алам телефонга, үзем дә төшерә алам кебек хыялланам. Сорауларыгыз булса, менә ирем бәлки әйтәсе сүзе бардыр, аннар гаепләмәс мине, чөнки бәлки әйтә. Сораулар әле булыр алга таба. Сезгә бик зур рәхмәт һәм дә рәхмәт. Зөфәр әфәнде Ашрапов. Казанлылар, без яратып, сагынып килдек. Сезне хөрмәт итәбез. Казан шәһәрен хөрмәт итәбез. Без Түбән Камадан килдек. Безнең дә Түбән Кама шундый матур чиста, 2 метрчен бергә эшләр бит инде. Үзегез беләсез, бер туганнар. Без татарлар, без татар гаиләсе, саф татар гаиләсе. Мин үзем татар егетләре русча сөйләшсәләр, кызлар, мин ачуланам. Без саф татар телендә сөйләшәбез. Фильмнар безнең менә музыкаль клиплар, җырлар язып, аңа клиплар ясап татарча. Хәзер менә шулай эшли башладык. Аннан соң менә минем әйтәсем килә, фильмны төшерер өчен, роликны төшерер өчен сценарий язганнан соң бөтен әйбер әзер булса, операторлар төшерүе тиз, җиңел була. Менә шулай погодасы туры килсә, кешеләре дә урынында туры килсә, шулай җиңел генә түгел ул, әйтүе генә җиңел ул. Аның бик күп авырлыклары бар, чыгымнары бик күп. Менә шулай. Үзегез аңлыйсыз инде. Монда утыручылар аңлый. Безгә сөйләргәме инде? Сез бит инде, без сезне бит инде беләбез бит инде. Монда хөрмәтле безнең апалар, шуңа күрә. Безне чакырганыгыз өчен, безне бүләкләгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Безнең өчен инде бу зур шатлык бу. Менә шулай. Безнең гаилә исеменнән, безнең улыбыз бар, ул тоже актер, ул президент булып сөйли, бии ул, футболист, волейболист ул, менә шулай. Рөстәм Минханов булып сөйли ул безнең, в основном юбилейларда, ниләрдә, туган көннәрдә. Үзенә дә президент булырга язсын. Минем сезнең роликлар буенча гына бер сезгә әйтәсе сүзем бар, фикерем бар. Татарча укыганда чистарак, яхшырак һәм басымнарын дөрес итеп укысыннар ибалар. Менә без Тукай буенча карадык. Менә анда бераз гына безнең бу Тукай катыршы нәрсәләр булды. Тукайга багышланган фильмга безнең Шәймиев абый үзе Казанга чакырып, үзенең бүләген бирде, шәхси бүләген бирде. Ул вакытта тапмасак та, аннан соң безне чакырды Казанга. Менә шулай булып бетте. Әле монда килгән роликлар арасында Тукай буенча сезнең роликлар әле 3 ролик иде, әйтергә кирәк, һәм әле шушы 3 ролик арасыннан да булар сайланылды. Безнең инде бәйгенең нигезләмәсе буенча бер ролик кына оторга тиеш. Ягъни авторлар бәйгесе түгел, ә роликлар бәйгесе. Шуңа күрә шулай килеп чыкты. Сезгә бик зур рәхмәт. Һәм менә безнең урыныгызга утырсагыз, гүзәл шулай ук җиңүчеләр безнең берсе, гүзәл Габидуллина. Әле генә карагансыздыр, ул үзенең әбисе булып, әбисе ролендә төшкән иде.
һәм дә менә кичә аның сторисен караган идем, ул әйтә, миннән бик күпләр сораганнар иде бу роликны төшергәч, нинди акчага төшердең моны дип. Бушлай төшергән идем ди, әмма дә ләкин менә хәзер акча дип куйдым дип шатланып сторис яздырды. Исәнмесез. Рәхмәт монда мине чакырганыгыз өчен. Сезне күрүгә бик шатмын. Инде бу видеороликка килгәндә, мин Instagramны теге журналист булгач, мин кешеләрне җәлеп итә алмыйм матур язмалар, ниләр белән, җәлеп итә башладым үземнең менә башта булган идеяларны шундай видеолар төшерү белән, һәм 9 май якынлашканда мәйтәм нинди видео төшерим, мәйтәм хәзер шигырь укып төшерсәм, алай барбер теге башкаларда төшерә, ничегрәк итим микән дип уйлана торгач, мин үземнең тарихны укырга булдым, чөнки минем әбинең кемнәр инде видеоны караган, алар аңлар, бик шундый тетрәндергеч вакыйга. Мен әйтәм, әйдә шуны төшереп карыйк әле дип, иремә мөрәҗәгать итеп, безнең нәтиҗәдә шундый видеоролик килеп чыкты. Әле ул булай гына алмадым мин аны, чөнки минем бабамны асрамага бирәләр Вахит авылына, һәм мин хәзер шунда шул Вахит авылына килен булып төштем. Менә әле ул дәвамын әйтеп үтсәк, шундый дәвамы да бар. Шул видеоны видео яздырганда без төшерәбез бит, мин кертәм эпизодларны, менә шулайрак төшердек, булайрак иттек дип. Миңа сораулар килә инде. Гүзәл, теге нәрсә этәргеч бирә сиңа шулай хыялланырга, бушка гына аны эшләп булмый бит инде, теге бәяләнергә тиеш. Мен әйтәм, язылучыларым, миңа моның өчен бер кеше дә бер тиен дә акча түләмим. Мин бары тик сезнең лайкларыгыз өчен, бары сезнең матур сүзләрегез өчен генә моны төшерәм дип әйтеп куйган идем, ләкин менә бит аның бәясе дә булган икән, бәяләнде дә, шушы матур бәйгедә катнашырга насыйп булды. Нәрсә әйтим, бик зур рәхмәт. Әле минем идеялар күп. Әле менә теге ишетмәгәнем моңарча, миңа сез мөрәҗәгать иттегез инде, гүзәл менә шундый конкурс бара, җибәреп карамыйсыңмы дип, мин шуннан соң җибәрергә булдым инде моны. Менә шулай. Рәхмәт бик зур. Әле миннән матур видеолар көтегез, ала бирсә. Көтәрбез, гүзәл. Уйлап бетер киемнәр мәсьәләсендә бераз гына сиңа минем билем бар, әйме, анда менә тәрәзә ятымда утырганда үзенең яше, ул киемнәрне уйлап бетергәме? Киләчәктә күп төшергә җыйнасың бит әле. Ул беләсезме, Нурания апа, шундый кызык булды. Хәзер бит инде салкын көн, видео төшергә уйладым. Погода ул көнне менә шундый көн болытлы булып торды да, и резко шундый болытлар да икенче төрле булды. Мен әйтәм, менә бу вакытта төшермәсәм, башка вакытта төшереп булмый моны дип, тиз генә эләктердек тә, анда шул иске өйдә теге тулып. Анысы түгел әле, ала тулыплары туры килә, менә өйдә утырасың тәрәзә буенда хатокып, анысы бик ышандырмады. Анысы теге шуны гына салып аттым да инде, шулай гына төшкән бардыр инде, минуслары юктыр дип әйтмим. Мин менә курыкканым, мен әйтәм, мине профессионаллар видеоны кертеп, теге бүлеп, мен әйтәм, шунда төшереп калдырмасалар ярар иде дип мин курыктым. Менә нигә нәтиҗәләр билгеле булганча хәле. Чөнки бу минем телефонга гына төшкән, шунда гына уйлап, телефонда гына төшкән. Ну, башта уйлап йөрдем инде мин аның турында, теге ничегрәк, ниндирәк локациялар итергә икәнен. Ләкин менә шундый курку бар иде. Профессионал роликларга кертмәсәләр ярар иде дип. Бик зур рәхмәт, Гүзәл, һәм урыныгызга утырсагыз, һәм шунда әйтәсе килә, Гүзәлнең әле консультанты да бик саллы гына, чөнки мин соңыннан гына белдем, Гүзәл Илнас Кызык-мызыкның хәләҗефте икән. Блогер Илнас Кызык-мызык. Аларсыз әлбәттә монда үстәп кенә үтәм дип әйттем. Үзең генә мондый роликны берничә ясап булмый. Барбер тик бары 3 кешенең файдасы тиде миңа, чөнки ирем Илнас видео төшерде, ясады. Дустым Ландыш миңа, Ландыш Гарифуллина, ул тоже журналист, бәлки беләсездер. Ул миңа текстны үзгәртеп, теге матурлатып, баетып җибәрде. Инде үземнең идея. Менә шул. Музыка әйбәт булган да синең. Музыка да тоже. Әйбәт. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле журналистлар, сорауларыгыз. Мен Илшат Рахимбайны күрәм, Голливудтан кайткан ахыр күзлегендә салмый дип карап утырам, шуны хәле сагында Илшат. Менә әгәр дә җиңгән авторларны
Алар бит инде җиңделәр. Сез инде ел дәвамында талантлы авторларны күрәчәксез. Алар ничек шулай итеп ташланачаклармы? Әллә сез аларны үзегезнең шәкертләре итеп алачаксызмы? Менә авторлар белән киләчәктә эшләп булачак. Миңа калса бу төп плюсларның берсе әлбәттә элемтәләр кору. Чөнки бит инде бу конкурс бара да, битә кешеләр акча ала да кача түгел. Әлбәттә бу кешеләрнең ниндидер индустрияга эләгү яки ниндидер эшкә эләгү яки ниндидер элемтәләргә эләгү, продакшнга эләгү. Әгәр алар чыннан да ниндидер кызык ролик, анда вирусный ролик уйлап табып, аны үз там тезләре өстендә ниндидер дәрәҗәгә китереп җиткерә алганнар икән, димәк бу кешенең бик зур потенциалы бар дигән аңлата. Әлбәттә без андый кешеләрне үзебезнең телефонга шыбырткан язып куябыз, базага. Шыбырткан түгел, инде кышкыра язабыз. Шуңа бу иң төп плюсларның берсе конкурсның. Зур ниндидер бандага эләгү. Мин үземне банда дип атадым булып чыга да. Голливудтан кайткач. Юк. Кемнәр булабыз инде? Бәлки кинога, менә Нурания апаның сериалларына эләгү. Бәлки актерлар. Чөнки теге театр актерлары инде нине күзне майлата башлый зак төшергәч, анда ниндидер свежий кан кирәк. Бит инде безгә свежий кан. Татарстандан белән гадәттә проблемалар, әгәр тигәндә Михалковлар, анда Мәскәүдә метрода табалар бер кызык кеше, анда бик күп кызык кешеләр йөри. Ел шуны актер итеп алалар. Бездә Татарстанда әле шулай итә башламаган инде, бәлки менә шулай итә башларбыз бу конкурстан соң. Бездә метро станцияләр әз. Юк, бездә Язып куйгыз, тагын бер 10 станция метрода төзергә йөргән кирәк. кешеләр татарча белмәй, менә шунысы бар әле. Аның телене белү дә кирәк бит, иң мөһиме. Бәлки Бөтенесен турында сүз бармый монда. Юк, бәлки татарча сөйләшүчеләр өчен аерым бер ветка җибәргәдер. Только татарча сөйләшүчеләр генә йөри метрода. Я булмаса аерым вагон. Рәхмәт. Тагын сораулар. Язып куйгыз аны. Тагын сораулар. Бүләклек инде. Мөмкин булса бар иде бер ике сорау, кайсыгыз җавап бирер әлегә төгәл адресламыйм. Беренче сорау, менә шушы җиңүчеләрнең видеоларын караганнан соң, күргәннән соң шундый фикер туды. Бу татар телендә төшерелгән, теләсә кайсы тематикага, теләсә кайсы өлкәдә ясалган роликлар конкурсы идеме, ләкин менә җиңүчеләрнең күпчелеге башлыча ул татар телендә, татар теле, татар турында төшерелгән роликлар булып чыкты. Безнең әлеге дә баягы бер балык башы чәйнәлә. Без нигәдер һаман безнең телебезне инструмент итеп кулланмыйбыз, телебез турында үз телебездә сөйләшәбез. Бу очракта да менә җиңүчеләрнең икесе төгәл татар теле, Тукай тематикасы, татар тематикасы белән бәйле видеороликлар иде. Бу нәрсә белән бәйле? Мин хәзер сезне гаепләмим. Бу безнең конкурска үзләренең материалларын җибәрүчеләр күпчелеге шулай аңлап татар телендә төшереп җибәрдеме? Яисә гомумән әлеге конкурсның дәвамы шулай дәвам итәчәкме? Ягъни мәсәлән, сез татар телендә татарча төшерелгән, татар теле турында төшерелгән видеоларга яхшы бәя биреп, без шул бер урында топтануны дәвам итәрбезме? Чөнки аңлавымча, бу конкурсның максаты безнең менә бу интернетта, шелтәрдә, дип аңлыйм, роликлар төшерү, булдыру, ясау өлкәсен кузгатып җибәрү, шул бәлки YouTube өлкәсен, Instagram инде азмы күпме вайннар белән, юморескалар белән ниндидер бер урын билгеләп алды, ләкин YouTube әле һаман кузгалмый. Шуңа күрә Данил кул күтәрдең, рәхмәт. Айваз блогер татар матбугат конференциясендә озынрак биргән иде соравын. Бу бераз кыскаруга таба бар. Бу әле беренчесе генә. Беренчесе генә. Монда чыннан да андый куркыныч бар. Ни өчен дигәндә теге татар роликлары дигәч, гел менә татарны мактау, татарлар турында шикелле килеп чыга. Бу бер дә алай түгел, нигезләмәдә дә алай димәгән. Рус телендәге роликлар татарча, татар теле яки татарлар турында булырга тиеш. Ансы хак, һәм шундый безнең бер җиңүче дә узды. Рус телендә татарча өйрәтә баласына. Инде мәсәлән, икенче бөтен роликлар дигәнгә килешмим. Икенче ролик менә мәсәлән, Гүзәлнең анда
Татарлык һәм татар турында бер сүз юк. Монда 9 май тематикасы, буыннар алмашы тематикасы, тарих тематикасы. Шыннан да андай бер Айваз әйткән әйбер ул безнең башыбызда да утырырга мөмкин. Менә татар ролиги бул дигәч, татар роликлар бәйгесе дигәч, нәкъ менә татарлар турында булырга тиеш. Бу бер дә алай түгел. Һәм инде сез менә әгәр дә безгә ярдәм итеп матбугат чараларыгызда җиткерәсез икән бу мәгълүматны, мин сорар идем әлеге дә баягы моны аңлатырга. Бу булырга мөмкин. Күбәләкләр турында, араксинтез заводы турында булырга мөмкин татарча ролик. Анда балык тоту турында, башкасы турында бөтенесе дә әмма дә ләкин татарча булырга тиеш. Өстәп кенә әйтим. Рөхсәт итсәгез. Рәхимбай күзлек киде дигәч тә татарлардан хипстер ясарга кирәкми җәмәгать. Ул роликлар бик теге креативлыкка кереп китеп, татар теле инструмент буларга, нишәп татар теле инструмент түгел, нишәп без татарлык турында татарча сөйлибез дә, һаманда бер балык башын чәйнибез дигән әйбер, безгә бүгенге көндә һәм бүгенге вазгыятьтә бер урында яхшы гына таптанып торып, аяк астыбыздагы нигезне җиренә ныгытып турсак та бик әйбәт булыр иде әле дигән фикердә мин. Татар теле бар икән, татар телендә видео төшерелгән икән, ул яхшыга һәм алга таба бару дигән сүз. Бу нәтиҗәләргә килгәндә вайннар анда гомумән юк иде. Әлегә бу бөтен кеше дә белеп бетермәүдәндер дип шамалыйм инде, чөнки менә бүгенге көндә булган топ татар блогерларының контентлары бу беренче ай конкурсында күренмәде. Бу бәйгедә күренмәде. Сүздә юк, әгәр дә анда шул ук Дневник Татарина кебек кешенең блогерның килеп ирешсә вайны, ул анда инде шул ук мизгелдә алга чыгачак иде. Бу менә бу беренче ай видеолар арасында. Вайннар безгә килеп, әлегә килеп ирешкән вайннарның күпчелеге менә әби булып киенеп, теге телефоннан әби булып сөйләшеп утырган, менә шуның ишерәк әйберләре иде инде. Ул бик күңелле дә булырга мөмкин кайсы вакытта, әгәр дә текстта туры килсә, ләкин күп очракта ул менә монда инде әйтергә була, бер үк балык башы дип, теге яулыгын бөркәнгәч, тавышын үзгәрткәч, "И балам" дигән сүзләрне әйткәч, ничектер кызык булырга тиеш кебек дигәнрәк тә уйлар бардыр инде бәлкем, ләкин алар төшеп калды андыйлары. Вайннарның вайн дип әйтерлек һәм вирус булып кирип китәрлекләре юк иде. Шуңа күрә эчтәлекле һәм мәгънәле якка борылды бу нәтиҗәләр. Ләкин без ул издән генә бармабыз дигән өметтә калабыз, чөнки килгән материалдан да тора безнең фикер. Марсель нәрсә уйлый икән соң, Марсель? Исәмс, мин әлегә килешәм. Һәр жюриның рәисенә әйткән сүз белән бәс нәрсәне генә әйтәсе килә. Яклап киткән иде шуңа. Нурания апаның сүзен әстәп кенә әйтәсе килә. Менә ул әйтте, махсус төшерелгән роликлар иде. Бәлкем бу махсус төшерелгән генә түгел, мәсәлән, бу ел ешлыгында яки мәсәлән 2 я 3 ел ешлыгында булса, әйбәт булыр иде минемчә. Рәхмәт. Рәхмәт, Марсель. Айвазның тагын бер сорау калды. Миңа бирелгән тутырып бетермим, мөмкин булса, әйме. Беренче бунсы сорау түгел, монсы кызыксыну гына. Буларның кайсысы профессионал иде, менә сез күрсәтеп киттегез бит. Аңламыйча калдык, кайсы профессионал? Бу турыда бәхәсләр булды. Ни өчен дигәндә, менә минем мәсәлән уйлавымча, профессиональ видео дигәндә, ул профессиональ аппаратурага төшерелгән, профессиональ монтаж белән, профессиональ титрлар белән, тавыш белән һәм башкасы. Беренче чиратта менә техник командасы да, әмма дә ләкин менә жюри әгъзалары үзара бик каты талаштылар, сугыштылар, бәхәсләштеләр. Һәм дә менә беренче урын безнең бирелде. Беренче урын дип атыйк инде, менә иң зур приз ул менә Тукайга багышланган фильмга. Гәрчә безнең профессиональ студиялар тарафыннан эшләнгән берничә видео да бар иде. Конкрет профессиональ видео, профессиональ студиялар тарафыннан эшләнгән. Һәм менә Альберт белән әле жюри утырышыннан соң икенче көнне очрашкач та Альбертны аптыраттым, әйтәм, дөресме бу булай, ничекме бу булай? Менә Альберт сиңа сүз. Ул җавап бирде иң башында, Альберт. Мәсәлән, профессиональ һәм профессиональ түгел, менә нәрсә белән ул менә аппаратурага бәйләй берме ул? Я булмаса, ул менә креативлыкка, эчтәлеккә, подходка менә Ришат әйтмешли бәйләмә. Кайсысы иде соңында? Сез күрсәткән Тукаймы? Әйе. Анысы ишетмичә калдым. Музыкаль роликлар, клиплар кирә аламы? Монда алайса TMTV Production клиплар төшерүче компания кызыксына. Музыкаль роликларны кабул итәләр микән? 70 мең кесәне тикшмәс иде диләр. Кабул ителә. Ул TMTV-дан башка бүтәннәр 5 минутка хәтле роликлар кабул ителә. Гадәттә җыр бит инде ул 3 минутта ничә була? 3 минут ярым чамасы була. Туры килә. Димәк, алар 3 меңлек базасын сезгә җибәрә алалар карарга.
Мәсәлән, бер клип белән сез отасыз икән, шул акчага тагын 2 клип төшерә аласыз. Якынча. Клип белән роликны бутамыз кайда? Клип белән роликны давайте аерыйк. Клип инде ролик. Юк, мин Кушырга кирәк дип саныйм. сез хәзер карыйсыз иҗади яктан, мин карыйм нигезләмә буенча. Безнең нигезләмә буенча Юридик яктан монда бер нигә шикләр юк. Хәзер ТМС сезгә 30 мең клибын җибәрәчәк. 96 елдан бeri төшергән. Җибәрсен. Әгәр алар җибәрсеннәр, жюри әгъзалары әйтергә мөмкин Нурания апа әйткән фикерне. Һәм монда әйтәм бит. Нинди фикер? Журның эштәлеген бирәләр бит инде. Анда фикер булырга мондай бит иң төп нәрсә бу роликта. Фикер, идея һәм тема. Юк, клипта дансы фикер булырга мөмкин инде ансы да. Булырга мөмкин, ләкин меңләгән клип хәбәтен кеше дөрес әйтәсә, җибәрә башласа, монда 1000 клип карап утырганмы? Төсе җибәрәчәк. Булай безнең нигезләмә буенча хәтта коммерческая реклама, коммерция рекламасы да катнаша ала. Менә мәсәлән, коммерция өчен анда кирпич сатам дип төшергән икән берәү татарча ролик. Татар кирпиче. Татарча кирпич. Татарча. Менә ул катнашала. Мәсәлән, Канский леви дигән реклама роликлары бәйгесе бар атаклыгына. Әгәр дә бу менә татарның кичкенә генә бер Канский левисе булсын иде әле, бик әз татар телендә коммерция роликларын төшерүчеләр. Алар да катнашала. Менә бер генә фикерме, сорауымы, значит, менә монда әйттегез бит, 47 автордан 97 эш килгән. Бик әйбәт бит инде. Менә шуны беренче әһәмиятен, аннан соң мин уйлыйм, менә бу анда бит кеше менә тамашачы бит моның профессиональ камера белән төшергәнме, профессиональ кешеләр төшергән күп акча төшкәне турында уйлый бит. Монда беренче эчтәлек булырга тиеш. Кешене дулкынландырырга тиеш. Ана теге карап киттек бит 2 минутта гына. Мин аңлыйм, хәзер кеше зур кинолар карап утыра алмый, сәгать ярымлык ниләр. Менә шушында сыйдырып бетерергә кирәк бөтен фикерне. Аннан соң монда спортивный принцип бузылган дип уйлыйм мин күпмедер дәрәҗәдә. Ничек, ни өчен? Менә профессионалларга мин аңлыйм, сезгә 100 мең сум акча бирелгән пресс-фондта, шулай бит? Bir ayga. Bir ayga. Bu 70 мең белән 10 мең тигез түгел бит инде. Мин уйлыйм, ул профессионал булмаганнар да профессиональ дәрәҗәдә төшерә башласын өчен менә монда бүлергә, әйтик 50 меңне бирергә, нигә? Аны акча бер вакытта да җитми ул. Бер бүләк дип, бер бүләк түгел, безнең бит призер дигән әйберләр бар, спортта. Беренче, икенче, өченче урын, аны караса инде алга таба дип әйтәм. Аннан менә монда гына да 50-не теге якка бирергә, теге профессионал булмаганнарга 5-не бирергә, 5. Потому что кеше күп 47 автор. Мин нәрсә өчен әйтәм моны? Менә кайчакта шулай була, җиңүчене ачыклагандамы, ниме? Икесе тигез була, кайсына бирергә белмиләр. Тегесе генә кайтышрак була инде, икенче урын алганы. Беренче, икенче, өченче урын бирергә кирәк, һәр вакытта да. Монда да шулай бүләргә кирәк. Дип уйлыйм мин. Чөнки кеше күбрәк, бүләкләнүчеләр күбрәк булган сайын, аның теге сыйфаты арта дигән сүздән түгел просто. Менә монда теге яма, монда шөкер 70 белән 10 мең бер түгел бит инде. Шуның өчен әйтәм мин. Мин җавап бирсәм ярыймы? Атлас абый сүзләрендә хаклык бар. Бу ни өчен шулай килеп чыкты? Әйтәм бит, 70 мең сум ул гадәттә күз алдында тотыла студиялар, профессиональ студиялар белән эшләгән. Сез аны мәсәлән карасагыз, анда ул бер роликның бюджеты булырга мөмкин 70 мең, әле ул алыннан да артырга мөмкин. Шул ук вакытта менә булай итеп үзенең телефонына төшергән яки үзен төшергән, селфи өчен төшергән видеоларда утырга мөмкин, алары 10 мең. Менә сез әйткән упкын дигән сүз шул бит инде Атлас абый. Мәсәлән, студия төшерелгән видео һәм менә булай телефонга төшерелгән видео. Әмма дә ләкин шул ук вакытта хәзер бу шикләр бик каты, ничек дип әйтим, югала бара. Шул турда сөйләшкәндә Илшат әйтеп куйды. Хәзер менә шулай телефонга төшереп, вертикальный телефоннар төшереп, фильмнар төшерәләр, сыйфатлы фильмнар. Шуңа күрә элек, мәсәлән, ул менә ниндидер видео төшергәндә шуның хәтле камера белән йөрсәләр, телевидениеманда, башка студияләрме, хәзер кичкенә телефон белән дә сыйфатлы бер төшереп була. Ул яктан шикләр югала. Сезнең ул сүзләрдә хаклык бар. Шуннан чыгып та менә шул хәл ителә инде жюри тарафыннан ул мәсьәләләр. Бәлки киләчәктә шуннан Бәлки киләчәктә алай да булырга мөмкин. Рәхмәт, тагын сораулар. Ғафу итегез инде, мин бүген бераз гына лимиттан чыгырмын. 5 минутлык роликлар гадәттә менә күреп торабыз. Алар теге яки бу конкурс кысаларында, презентация форматында төшерелгән, әлбәттә мәгълүмати яктан, тәэсири ягыннан файдалы, ләкин җәмгыятькә аның кадәр күп файда китерә торган роликлар дип санамыйм мин. Бәлки минем белән килешмәсез. Менә безнең татар телендәге роликлар, видео гомумән көнкүрештә кулланылышының ачык мисалы ул да булса YouTube һәм YouTube'дагы тапшырулар.
Шакировлар утары, мәсәлән, 50 сорау кебек 5 минуттан арткан һәм гомумән алга таба татар телендә видео продакшн, видеоны төшерүне күрсәтә торган көнкүреш видео авторларына нишләргә, аларга бәлки шуннан да ниндидер конкурс аерым булыр. Чөнки миңа калса, киләчәк мондый кыска роликларда түгел, кыска да булырга мөмкин, ул ниндидер рубрика форматында чыга торган, төрле темаларга сөйләшә торган сериялы YouTube роликларда, YouTube тапшыруларда. Мин уйлыйм, киресенчә, киләчәк ул кыскалыкта. Зур әйберне аны кемдә эшли ала, кыска әйберне эшләр өчен талант кирәк. Һәм гомумән телефонны карыйбызмы без, сторисларны 15 секундлык бөтенесе кыскаруга бара. Бу беренчедән. Икенчедән, менә ролик дигән сүз, аның критерийлары юк. Ну, юридик яктан дип әйтегәндә шулай бит. Ну, барыбер дә без аңлыйбыз, мәсәлән, 1 сәгатьлек фильмны ролик дип атай алмыйбыз без. Фильм дибез инде без аны, яки видео анда, видео эссе башкасы. Но 1 сәгатьлекне ролик дип атай алмыйбыз. Шуңа күрә YouTube'тагы утарлар, анда башка интервьюлар, алар бераз гына башка жанр. Без нәкъ менә шушы роликлар. Ләкин менә бу жанрның мин бәлки хәзер дөрес аңлатып бирә алмаганмындыр. Жанр буларак менә мондагы роликлар, алар презентацион, алар фестивальный роликлар, алар көнкүрештә бик каралмый. Каралганда мин әйтмим 50 минутлык, ул 5 минутлык булырга мөмкин. Даими чыга торган YouTube'та ул нидер көнкүрештә тапшыру дип әйтик. Тапшыру. Ролик түгел, тапшыру. Блок дип атыйк без аны тапшырумы? Альберт бәлки хәзер аңлагандыр мине. Нәрсә турында сүз барган аңладым. Монда килешмичә мөмкин түгел. Айваз белән Шакировлар утарына ул кадәр күп түгел әле аның роликлары, ләкин Юлчының YouTube'ка кертеп барган анда берничә сезоны арасыннан анда инде 30 гына тапшыру түгел, аның статистикасын карап була бит инде. 26 минут бара бер тапшыру һәм менә соңгы 1 ел эчендәге статистиканы карадым, бер көнне кереп исемә төшеп, уртача карау бөтенесе арасыннан 5 минут 6 минут тирәсе. Кызганычка каршы. Бу әлбәттә ничектер күңелне менә шулай тырный, әрнетә инде 26 минут бит инде ул тик торганнан гына түгел, анда эзлекле интервьюлар белән барып, нинди дә булса тарих бирелгән, аның башы һәм ахыры бар, ул тик торганнан гына алай түгел. Кайсы берләре 2 тапшыруга да чыгып киткән, ләкин менә уртача карау вакыты 26 минутның 5 минутка гына калып бара. Бу яктан инде Данилның да сүзләрендә дөрестлек бар, кыска роликларга күбрәк тартылалар дип бер кызыклы өлешен генә карап алалар да, аннан инде алга таба яшыгып китә. Алга таба күчә инде ул. Ләкин кирәк инде ул. 5 минутта гына инде дә булса мәгънә биреп бетереп булмый дөрестән дә. 26 минут ул телевизион формат, ул тик торганнан гына кергән әйбер түгел. 26, 52, тагын арасында 30 ничә бар бугай. Нурән апай яхшырак хәтерли торгандыр. Яшьрәк кеше буларак шуңа күңелне тырный, ләкин ничек итеп ул ситуацияны үзгәртергә, аңа игътибар бирү, акча бирү яки шундый ук бәйгеләр игълан итүдән генә үзгәрер микән ул? Тамашачының бүгенге көндә вакыты һәм таләпләре ничектер менә TikTokның файдасыдыр инде ул. TikTok, Instagramның форматлары бит инде 1 минут шундый ниләр. Гел менә карап барулар, теге сыпырып кына узулар. YouTube ул авыррак бара ни өчендер? Белмим нигә икәнен. Бәлкем мәгънә кирәкмидер кешегә ошым килмәгән. Силикон сүндіріп қойғанлар Айбас, бір жауап қына берем әлі. Міне бұл бит роликлар конкурсы, бұл бит тапшырулар конкурсы түгел. Тапшырулар конкурсы айырым болады. Документаль фильмнің айырым, нәфис фильмнің айырым, а бұл роликлар конкурсы. Мұнда бір-бірсін аны қатнаштырға керек ме? Тәкъдим шундый, алга таба менә кызыктырырлык конкурслар булсын инде нәкъ менә шундый блогерларга. Алга таба без әйтәбез бит, YouTube бүгенге көндә телевидение алыштырды дибез. Дөнья күләм һәм Россия күләме яшьләр карамый, яшьләр карый YouTube чөнки барлык сорауларга җавап бар һәм барлык төрдәге тапшырулар бар. Бүгенге көндә дә менә шушындый конкурслар булсын иде, татар телевидениесына килгән алмашка. YouTube башка платформалар мөһим түгел. Менә шушы кадрларны үстерүгә, аларны бүләкләүгә, аларга ниндидер бер көч бирүгә илтә торган. Икенче конкурс инде бөтенләй, әйме? Бәлки. Микрофон, если бы работал бы, я сюда... Басып қой. Онлайн у нас идет. Раз. Кетіп тұр, мен кетіп тұрған едім біраз ғана. Сен білесің, мен кетіп тұрып әратым, мен момент. Слишком много включен микрофон. Ата қазға сөз берділер, исәнмесіз.
Менә журналистлар күзлегеннән генә әле сезнең бәхәс бара, блогерлар берсе дә сүзгә кушылмады, хәтта блогерлар юк та бугай миннән башка. Миңа Альбертның бер сүзе тынгылык бирми. Менә әле топ блогерлар, топ вайнерлар катнашмады дигән сүзе булды Альберт әфәнденең. Шуннан дәвам итеп, әгәр дә инде менә дневник татарины кебек бер кеше җибәрсә, аныкы инде әлбәттә өстенлек ала дип әйткән җөмләсе булды. Шуннан чыгып сорау бар. Безнең әлбәттә татар дөньясында блогерлар, топ блогерлар җитәрлек. Хәзер инде 3 елдан артык без татар блогерлары эшлибез дип мактаныйм. Шуннан чыгып, димәк, син топовый блогер булсаң, җибәрәсе икән, син автоматик рәвештә өстенлек аласыңмы? Әллә инде сез аның просмотрларына, аның подписчиклар санына карап, аның топ булуына карап, аның видеосына өстенлек бирәсезме? Һәм бу очракта менә бүген башлаган блогерлар бар. 2 айлык 5000 100 меңнән артык блогерлар арасында ниндидер аерма белән карыйсызмы, яки инде барысы да бер потоктан, әллә инде булар яшьрәк, булар инде тәҗрибәле динек татарина кебек инста-татаркалар бар, бүтәннәр, мин үземне санамыйм инде анда, кертмим дә, мин сезгә җибәрмим дә аны вообще-то. Җыенмыйм да. Шуңа күрә бу очракта менә өстенлек биреләме, яки инде төп-төгәлгән карыйсызмы? Монда бу конкурсның положениесеннән чыгып карасак, роликлар конкурсы булу аркасында нәкъ менә килгән конкрет бер роликка җиңү бирелергә тиеш, сөйләнгән вакытта инде. Әгәр дә конкрет менә шул килгән ролик бу очракта өстенрәк чыга икән, әлбәттә бүләк отуы ул кадәр авыр түгел дип әйтүем, чөнки профессиональ һәм көн дәвамында, атна дәвамында көн саен диярлек роликларны эшләп чыгарып, монтажның нәрсә икәнен һәм менә ул продакшнның нәрсә икәнен белгән кешегә андый роликны җыю авыр түгел. Шуңа күрә әйтүем, алар әлбәттә үстен чыгу нәйләре мөмкинлекләре күбрәк дип. Дәге токтамынан 150 мең кешесе бар икән, моңа бирмәсәк безне толап үтерәчәкләр дип, андый әйбер юк. Менә бу төп бүләккә килгәндә, ни өчен бу өлешендә май аенда җиңде менә шушы егетләр Тукай булганга күрә түгел. Тукай темасын күтәргәнгә түгел, нәкъ менә аларның шуның кадәр күңелләрен биреп, бүтән эшне оештырып, бүтән процессларын, бүтән стадияларын узып чыкканында табигатьтәге съемкалары да бар, иштәге съемкалары да бар, подсъем дигән өлешләре дә бар, образга кирип эшләүләре дә бар, сценарий да бар дигәндәй бөтенесен бергә җыеп карадык инде. Әгәр дә дневник татарины кебек шул топовый блогерлар җибәрә икән, алардан күреп, алар белән бил алышырлык, андый үзләрен хәвәскәр дип санаган кешеләр дә җитәрлек. Бу очракта андый блогерларның катнашуы һәм берәр айны мәсәлән аларның берсенең җиңеп чыгу кем белә, бәлкем шулай туры килер, башкаларга этәргеч кенә булыр һәм сыйфатын бу очракта сыйфатын үстерер дип уйлыйм, чөнки үрнәк итеп күрсәтерлек видеоларда кирәк. Клиплар турында әйткән иде, TMTV Production'дан килде дип, клип белән роликны бераз гына аерып карарга мөмкин, ләкин клиплар арасында бердән-бер татар клибы бүгенге көндә мин үзем өчен үрнәк дип әйтә ала торган, гомумән татар җырларын һәм клипларын карамасам да, ул кем булды әле ул? Марат исемле егет. Юк, нәрсәле ул теге? Нижгар сөйләме белән эшләнгән. Марат Яруллин. Менә аны клип дисән, клип түгел, ләкин анда ролик элементлары да бар, ләкин аның хронометражы артып киткән инде. Менә анда кызык әйбер, анда сөйләм дә бар, анда көндәлек тә бар, ничектер менә гаилә тормышын күрсәткән дип әйтим мен, һәм күп кешегә якын әйбер ул. Бу очракта әгәр дә клип дигәч мотор фонда басып җырладым да, менә сезгә конкурска җибәрдем дип кенә әйтмичә, клип эшенә әгәр дә шундый креатив моментлар һәм кызыклы әйберләр кирсә, ул дөрестән дә бил алышарлык, аңа хаклы дип саныйм мин үземчә. Әгәр дә уланы үз уйлап чыгармаса, бик матур булган булар иде ул клипның идеясын. Менә анысы белән дә плагиат дигән әйбер дә бар, шуңа Дима Биланны татарчага тәрҗемә иткән шул булды. Хөрмәтле кунаклар, безнең вакыт чыкты. 1 сәгать һәр барчагызга хәерле имин көннәр. Әгәр дә аерым сорауларыгыз булса, рәхим итеп аерым килеп. Әлбәттә. Шулай итә торып та, Алла бирсәмә бу җәй буенда, аннары көз буенда эшләр килсен иде, сез безгә бу өлкәдә ярдәм итсәгез иде, һәм сораулар булса, машалла аласыз, белеш аласыз, һәм дә рәсми сайты бар,
бәйгенең бәйге.татар, бәйге.татар. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, хәерле көннәр. Менә,